Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алгатыба кайбер темалар турында. Татарстанда коронавирус белән үлүнең 17-нче очрагы теркәлде. 25 июньдә 1951 елгы шәһәрдәшебез вафат булды. Бердәм дәүләт имтиханнарын тапшыру башланды. Чаллы мәктәпләрендә БДИ ничек оештырылган, Эльвина Андрова күреп кайтты. 8-нче катка җәяү менәләр. 21 дә 22 йортында яшәүче шәһәрдәшләребез лифтны даими туктавына зарлана. Татарстанда тәүлек эчендә коронавирустан зарарлануның 39 яңа очрагы расланган. Чаллыда 7. 3 июльгә республикада 4673 кеше COVID-19 белән авырган. Чаллыда бу сан 733-кә җитте. Татарстанда коронавирустан үлүнең 17-нче очрагы расланган. 25 июньдә 1951 елда туган шәһәрдәшебез вафат булды. Июнь башында ул коронавирус йогышының урта авырлыктагы формасы һәм пневмония белән 5-нче шәһәр хастаханәсенә салынды. Миокард инфаркты һәм йөрәкнең ишемик авыруы да булган. Бердәм дәүләт имтиханнары башланды. 3 июльдә чыгарылыш сыйныф укучылары география, рус әдәбияты һәм информатикадан имтихан тапшырды. Иң популяр фән информатика, аны 310 укучы сайлаган. Рус әдәбиятын 157, географияны 29 кеше тапшырды. Катлаулы эпидемиологик вазгыяты БДИга да үз исен салды. Безнең төшерү төркеме имтихан үткәрү пунктларының берсендә булып кайтты. Эльвина Андрова 2020 елгы БДИ үзенчәлекләре турында сөйләячәк. Имтихан үткәрү пунктына кергәнче тән температурасын үлчәү һәм дезинфекция уздыру мәҗбүри. Оештыручылар өчен керү битлекләрдә һәм перчаткаларда. Имтихан бирүчеләр теләгән очракта шәхси саклану чараларын салырга мөмкин. Мы детей не встречаем группами, не скапливаем их. Потихоньку по одному встречаем и выводим в аудитории. В каждой аудитории стоят реактиваторы воздуха. Пункт с утра убирали, то есть уже дезинфекционные мероприятия прошли. В течение дня каждая аудитория будет несколько раз проветриваться. Имтиханда кагыйдәләр шул ук оештыручылар, әмма быел һичшиксез үзгәрешләр бар. Чыгарылыш сыйныф укучысы Ксения Мизурова үз көчләренә ышана, эшне 90-нан артык балга язырмын дип көтә. Быел математиканы тапшыру мәҗбүри түгел, шәһәрдәшебез моңа сөенә, чөнки укырга керү өчен аңа бары рус теле һәм әдәбияты гына кирәк. На самом-то деле мне этот карантин, наоборот, помог. У меня было больше времени, чтобы подготовиться, чтобы написать сочинение, чтобы многие темы повторить, чтобы многое выучить. Вот, так что мне понравился карантин, честно признаться. Я была максимально продуктивной в это время. Җитди сәбәпләр аркасында төп көннәрдә БДИда катнаша алмаучылар өчен резерв көннәр каралган. 24 июль көнне 53-нче мәктәптә рус һәм чит телләрдән кала барлык фәннәр буенча да имтиханнарны бирергә була. 25 июльдә 37-нче мәктәптә барлык фәннәр буенча да БДИның резерв көне каралган. Төп көннәрдә була алмауның сәбәбе турында документ кирәк була. Искәртеп узабыз, быел БДИны вузларга укырга керергә җыенмаган чыгарылыш сыйныф укучылары оннан баш тарта ала. Эльвина Андрова, Сергей Кищенко, яңалыклар. Эшкә урнашу мәсьәләсе белән һәр чыгарылыш сыйныф укучысы мөрәҗәгать итә ала. Татарстанда кайнар элемтә эшли. Аның операторлары 2020 елда урта һөнәри белем бирү программалары буенча укуларын тәмамлаучыларны эшкә урнаштыру белән бәйле кызыксындыручы мәсьәләләр буенча консультациялар үткәрә. Ярдәмне 294 95 82 номеры буенча шалтыратып алырга була. Эшкә урнашу усуллары турында алдагы сюжетта. Эшкә гадәти тәҗрибә белән алалар, беренче тапкыр тәҗрибәне тупларга стажировкалар ярдәм итә. Чыгарылыш сыйныф укучылары эш таба алсын өчен күп кенә уку йортлары эшмәкәрләргә ярдәм итү яисә кадрлар үзәге белән хезмәттәшлек итә. Мондый хезмәттәшлек укучыларның проблемасыз эш табарга ярдәм итәчәк. Быел Чаллыда барлыгы 3167 кеше урта һөнәри белем алган. Россиянең кадрлар үзәге бүген 4900 вакансия тәкъдим итә. Аларның күбесе көллият һәм техникумнарны тәмамлаучылар өчен. Сейчас очень востребованы электрогазосварщики, повара, официанты, водители автомобилей, слесари, инструментальщики по электрооборудованию. Водители, погрузчик. Белгечләр сүзләренә караганда, хезмәт базарындагы вазгыять киеренке кала. Бүгенге көндә мәшгульлек үзәгендә 10574 эшсез кеше исәпләнә. Июнь аенда 435 кеше эшкә урнаша алды. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Сергей Кищенко, яңалыклар.
Кереклік қотқа жаяу мінерге туры келе. Біздің редакцияға шундай шикаят білен Мәләкәс Оряғы микрорайондағы 21-22 йортында яшаушылар мөрәҗәгать итте. Оларның сүзләренә қарағанда 4-нче подъездда соңгы вакытта лифт ешкына эшләми. Толырақ алдағы сюжетта. Бұл подъездда балалы гаиләләр шактый. Мәсәлән, Гүзәлгә баласын 8-нче катка кадәр менә шундый рәвештә күтәрергә туры килә. Шәһәрдәшебез сүзләренә караганда, соңгы вакытта лифт еш тукталып кала. Бала белән урамга кибеткә чыгып кирсәң, лифт эшләүдән туктарга мөмкин. Коляска азык-төлек пакетларын баскычтан алып менәргә туры килә ди Гүзәл. Моннан тыш, аның еш ватылуы җиһазларның куркынычсызлыгы турында да борчу тудыра. Шундай очраклар булган иде Россиядә берничә ел элек. Лифт шахтасы аска төшеп киткән иде кешеләр белән бергә. Вафат булучылар да булган иде бугай. Шуңа күрә куркыта лифтта. Аеруча бала белән булганда куркыныч. Гүзәлнең сүзләрен күршеләре дә раслый. Инзилә Гыйльфанова сүзләренә караганда, лифт тукталуының сәбәбе балалар шаяруы. Алар җиһазлар белән файдалану кагыйдәләрен боза. Менә шушы лифтның ишеген ачкач, менә шушылай итеп басып торалар. 10 секундтан артык басып торсаң, шушы лифт ишекләре автоматически сүнә. Лифт автоматик куркынычсызлык системасы белән җиһазланган. Ишекләренә 3 тапкыр ябылырга ирек бирмәсәләр, лифт туктап кала. Бу бердән-бер очрак түгел. Мондый куркынычсызлык системасы белән җиһазланган заманча лифтлар булган башка йортларда да шундый ук хәл. Чылны лифт сервис хезмәткәрләре лифттан файдалану кагыйдәләрен түгел үтәргә кирәклеген искәртә. Ата-аналарга балалар белән әңгәмәләр үткәрергә һәм лифт белән уйнарга ярамавын аңлатырга кирәк. Эльвина Андрова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Малларга ни өчен тиешле игътибар юк, шундый сорау белән Чаллытова Кайнар элемтәсенә битараф булмаган шәһәрдәшләребез мөрәҗәгать итте. Социаль челтәрләрдә зоопарк территориясендә начар хәлдәге хайваннар булган фотолар урнашкан иде. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, мондый мөрәҗәгатләр беренче тапкыр гына түгел. Бирдә Татарстан прокуратурасы тикшерү уздырды. Тулырак алдагы сюжетта. Бу кадрлар социаль челтәрләрне йөреп чыкты. Чалаларның сүзләренә караганда хайваннарга тиешле игътибар күрсәтмиләр. Пони һәм ишәкнең аяклары җәрәхәтләнгән, хайваннарның тоякларын бөтенләй карамыйлар дип зарландылар. Тулпар мәктәбе вәкиле аңлатканча, Долькага 28, ә Милкага 20 яшь. Кеше үлчәмнәре буенча бу якынча 120 яшь дигәнне аңлата. Әлеге хайваннар зоопаркның иң узак яшәүчеләре. Моннан тыш алар артриттан интегә. Шуңа күрә тоякларны чистарту аларга авырту китерә. Вот эта вот расчистка копыт, именно при такой болезни это довольно-таки тяжело сделать, потому что животному больно. Сгибать в скакательном суставе ногу ей проблематично уже. И она голосом нам дает понять, да, то, что ей больно, не надо, не трожьте. То есть минимально мы убираем, но которая на фотографии, она тоже уже... Дама у нас в возрасте, ей 20 лет. Хайваннар белән шәһәр башкарма комитеты кызыксынды. Белгечләр Тулпар от спорт мәктәбендә хайваннарны тиешенчә карауларын расладылар. Авырган очракта алар барысы да тиешле витаминнар һәм медикаментоз дәвалану ала. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шәһәрнең кайбер районнарында кайнар су булмаячак. 7-ннән 20 июльгә кадәр Сидоровка, Г сәнәгать майданчыгы һәм БСИ объектларында кайнар су бетә. Су булмау җылылык шелтәрләренең гидравлик сынаулар һәм агымдагы ремонт үткәрү, шулай ук зыяннарны бетерү максатларыннан башкарыла. Исегезгә төшерәбез, быел Чаллыда прессовка 18 майда башланды. Яңа шәһәрдә шелтәрләрнең гидравлик сынаулары 4 этапта узды. Барлык сынаулар үткәрү барышында труба үткәргечләрнең 11 зыян күрүе ачыкланган. Алар оператив рәвештә бетерелгән. Шуны да билгеләп үтәргә кирәк, җылылык энергетиклары ял көннәрендә дә эшләрен дәвам итә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Качественная диагностика и эффективное лечение аденомы, простатита, эректильной дисфункции. Высококвалифицированные урологи. Клиника Урамед. Звоните 49 22 10. Скачай приложение такси aska.su. Настрой свой тариф.